Ратификация Марат Наилович Садыкова. Qozon sirxavxonalarına bugün 84 avtomobil topşırıldı. Covid şartlarında birinci звеноның işi birme-bir ortuğun күздә tutып, шундый карар кабул ителгән. Огромные испытания для системы здравоохранения. Тьфу-тьфу. Мы справляемся благодаря вашей работе. Ну и я надеюсь, что вот эти шаги по укреплению материально-технической базы, по поддержке работников здравоохранения, они будут и дальше как бы в нашем приоритете работе руководства республики. Узган ел район сырхауханалары үшін 501 башкала ишмаларына 100ден артык санитар автомобиль сатып алынган иде. Федераль программа һәм республика бюджеты хисабына. Яңа 12 бина кулланышка кертелә, 27сендә капиталь ремонт ясала. Эш шартлары яхшыра, әмма ковид тармак күрсәткечләрендә тискәре чагылыш таба. Был штамм Дельта, сейчас омикрон, потом, вероятно, будут и другие штаммы. Главное, мы должны быть готовы к любым сценариям развития событий. Ковидка каршы көрәштә бердән-бер дөрес юл вакцинация ди министр. Узган ел республикада 175 пункт эшләде. Яртысы мобиль форматта, шул исәптән өйгә килеп тә ясадылар. Бүгенгә халыкның 77% прививкалы, әмма коллектив иммунитетка ирешелмәде. Моңа каршы без октябрь аеннан 3 ай буе эшләдек. 77 койкага ковидный госпиталь булып. Менә 1 ай ябылып тордык. Инде яңадан ачылырга туры килде. Пока 12 койка бар, но алга таба инде нәрсә буласын белеп булмый. Соннар сөендерми. Идел буе федераль округында иң түбән күрсәткечләр сакланса да, 2021дә үлем очраклары Татарстанда 11%-ка арткан. Сәбәпләре нигездә йөрәк кан тамырлары авырулары, ковид, яман шиш. Туучылар да кими. 2020 ел белән чагыштырганда 662 сабыйга кимрәк туган. На 3% выросла смертность среди лиц трудоспособных. Хезмәт яшендәгеләр арасында үлем очраклары 3%-ка арта. Күрсәткечләр бигрәк тә Яңа Шишмә, Югары Слан, Минзәлә, Сарман, Кайбышта югары. Анализ үткәрдек. Әйтик, Казанда яршалыга караганда үлүчләр саны 11%-ка артыграк. Лениногорскида Түбән-Кам белән чагыштырганда 35%-ка күбрәк. Хәлне үзгәртү өчен чаралар планы булдырылды. Аналар үлеме дә арткан. 8 хатын-кызның 7-се ковид сәбәпле үлә. Гомеренә куркыныч янаган йөклеләр саны да, вакытыннан алда туган сабыйлар саны да елдан-ел арта. Аларга югары технологияле ярдәм кирәк. РКБдагы перинаталь үзәкнең игәрлеге җитми. Остро стоит вопрос и по вспомогательным репродуктивным технологиям. ЭКО. Имеющий коечный фонд и мощности перинатального центра РКБ не хватает. Казанга тагын бер шундый медицина оешмасы кирәк ди Марат Садыков, һәм ул төзеләчәк. Решение по перинатальному центру тоже принято. Рөстәм Миңнеханов табибларның эшен җиңеләйтү өчен матди техник базаны ныгыту буенча башкарылган эшләрне билгеләп үтте. Беренче звенога кагылышлы зур программа бар, ул нәтиҗәләрен бирер ди президент. Шул ук вакытта төп мәсьәлә ул кадрлар булуына сызыклый. Самое главное не здание, не оборудование. Без этого тоже мы ничего не можем, но все это мы можем купить. Но найти людей, которые готовы работать не только в Казани, и в других наших населенных пунктах, городах. Вот это главная задача. Более целенаправленно надо работать по заинтересованности и закреплению специалистов. Бурычларны билгеләп, президент барлык медицина хезмәткәрләренә сәламәтлек теләде. Мы с Марат Наиловичем один раз в красную зону сходили. Сходили мы не работали, но это непросто. Нас-то можно заменить, а вот вас сложно будет заменять. Гөлнас Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.